Бөтәдөнья башкортлары курултайының 6-сы съезына әзерлек секторында республикабыз район калаларында йыйындар оештырыла. Туймазы һәм Бүздәк райондарында узган башкорт курултайы утырышында коллегабыз Наил Юнусов та катнашты. Туймазы қалаһының Родина мәдәният һарайы алдында халык таланттары тарафынан әзерләнгән матур күргәзмә каршы алды катнашучыларны. Менә ошондай түшелдеректе хәзер заказ менән һорайлар. Аның нимә һәйбәт эсендә кәтәһе бар. Ошонда карталарын халып йөртәләр, акча халып йөртәләр, күкрәкләренә бәйләп, яшь кызлар да, олы кешеләр дә бәйләп йөртәләр. Газим Бикбулатовтың шәхси күргәзмәһе лә айрым игътибарга лаек. Паннолар заказ буенча эшләйм, кемнәр хәрби армияда служит иткәннәр, СВОларга эшләйм, ошо менә панно шу СВО егетенә эшләйм. Артабан мәдәният һарайы тамаша залында кунактарды район таланттары, иҗади коллективларның сәламләве, һәм пленар өлеш. Сакырылган 502 кешенең 351 делегаты тамаша залында. Тимәк, кворум бар. Башкортстан хөкүмәте премьер-министры урынбасары Азамат Абдрахманов, район хакимияте башлыгы, Бөтәдөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты агзалары катнашлыгындагы йыйында башкарылган эшләргә йомгак һәм алга пландар корылды. Безнең Туймазы районында инде бик күп эшләр башкарыла. Шуларның берсен генә әйтеп үтәм. Башкорт халык көйләренең башкаручыларның төбәк аралыгын көй бәйгеһе, һәвәскәр урайсыларның тылсымлы урай моңнары, Асык республика конкурсы һәм балалар бию ансамбльләренең зурлык белән дигән Асык республика конкурсы тәйинде һәм башкорт уеннарын тәргибе буенча бик күп эшләр башкарыла. Курултайдың 6-сы съездында катнашуга Туймазы районыннан 12 делегат сайланды. Артабан рәсми делегация Бүздәк районына юлланды. Район башкортлары курултай агзалары, авыл биләмәләре башлыктары, укытучылар, агинәйләр һәм башка телгә битараф булмаучылар катнашлыгында йыйын район хакимияте конференц залында оештырылды. Күп функциялы китапханабызга якташыбыз халык шагыйре Факиха апай Тугызбаеваның исемен бирү хөкүмәт тарафыннан расланган. Башкортстан язучылар берләшмәһендә агзаларын сакырып тактаташ асырга иде. Көз мезгилендә Өфө калаһында узасак, башкорт курултайының 6-сы съездында катнашырга Бүздәк районынан 2 делегат сайланды. 5 елда бик күп эшләр эшләнеп, төрле проекттарда катнаштык. Был мәдәният, мәгариф өлкәһендәге проекттарда әүдем катнашабыз. Бигрәк тә Аяк авыл конкурсында ла әүдем катнаштык. Быел безнең Аяк авыл конкурсында Кәпәкбау авылы 4-нче урынга чыкты. Бер төркем район активистларына Бөтәдөнья башкортлары курултайының мактау грамоталары тапшырылды. Көн тәртибенең тагы бер һорауы быел август айында үтәсәк, башкорт теле һәм әдәбияты укытучыларының 2-нче Бөтәрәсә съездында катнашу өчен делегаттар сайланды. Йыйын Заһидә башкорт халык фольклор ансамбле сыгышы менән тәмамланды. Наил Юнусов, Туймазы һәм Бүздәк райондары.